Дәрвишләр сөхбәтендә. Иранларның мәхфилендә, Ябар рәхмәт сөхбәтендә. Ни теләсә дә буладыр, Дәрвишләрнең сөхбәтендә. Ни теләсә дә буладыр, Дәрвишләрнең сөхбәтендә. Әгәр кем сөхбәткә килсә, һәр кем аннан өлеш табар. Әсхәпләр дә мұрат тапкан дәрвишләрнең сөхбәтендә. Әсхәпләр дә мұрат тапкан дәрвишләрнең сөхбәтендә. Һәр кемдә сөхбәттә булып, күңеленә мәгънә алыр. Яды килеп белем булып, дәрвишләрнең сөхбәтендә. Яды килеп белем булып, дәрвишләрнең сөхбәтендә. Өмі килсә хас буладыр, йылдыз килсә ай буладыр. Бақырдан алтын буладыр, дәрвишләрнең сөхбәтендә. Бақырдан алтын буладыр, дәрвишләрнең сөхбәтендә. Рәсүлемә вәхи килде, башыннан ул тажын алды. Шулай ул хәдимле кылды, дәрвишләрнең сөхбәтендә. Шулай ул хәдимле кылды, дәрвишләрнең сөхбәтендә. Кол Сөләйман сөхбәтендә, будан бадам мөнәҗәттә. Зихи хасый дәрәҗәттә, дәрвишләрнең сөхбәтендә. Зихи хасый дәрәҗәттә, дәрвишләрнең сөхбәтендә. Миллиард татар һәм тәртип радиосы проекты Мөнәҗәт Геннадий Макаров башкаруында яңгырады.